Бу атнада ветеринария күзәтчелеге бүлеге җитәкчесе һәм җирлегебезнең кошчылык фермерлары катнашында җыелыш үтте. Җыелышта бүгенге актуаль мәсьәләләр, күрше районнарда кош гриппы таралу сәбәпләре, авыл хуҗалыкларында һәм шәхси секторларда үтәлергә тиешле кагыйдәләргә басым ясалды. Мөслим районы бит инде ул безнең лидер кошлар тоту буенча республиканың рәисе протоколы буенча тикшерү үткәрдек. Мөслим районында 13 хуҗалыкны тикшергән. Шуның дүктесе дәгенә ветеринар санитар таләпләре үтәлде. Җирлегебездә кошчылык белән шөгыльләнүче фермерлар саны шактый. Аларның эшчәнлеген тикшерү максатыннан белгечләр һәрдаим тикшерү эшләре алып бара. Район өчен бу грипп птиц куркыныч. Районга бер фермерга керсә, бүтәннәренә дә запрет куела. Шуңа инде безнең ветврачлар тарафыннан үзебез дә комиссионны чыгып хуҗалыкларда тикшереп йөрибез. Аларга Россельхознадзор куелган таләпләрне үтәтүен тырышабыз инде. Бу ел башыннан Татарстан Республикасында кош гриппы таралуының 44 очрагы теркәлгән. Шуларның 6-сы шәхси хатада, 1-се фабрикада. Белгечләр үзебезнең йорткышларын кыргай кошлардан ераграк тотарга киңәш итә. Рамиля Сәләмова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.